Исәнмесез, эфирда татарлар тапшыруы. Бүгінгі программада сіз атна дәвамында барған ең қызыклы сюжетларның кайберләрен карый аласыз. Студияда мин Эльвира Хөснетдинова. Біз тапшыруыбызда еш кына узган гасырдагы зур вакыйгаларның шаһитлары белән очрашып, ачышларга тап булабыз. Үткәннәрне барлау, ул безнең тормышыбызны бизи. Бүген сезне Биектау районында гомер итүче хезмәт ветераны, бик кызыклы шәхес белән очраштырырга булдык. Ул нинди һава торышыннан башлап, кемнең кем буласына кадәр әйтеп бирә ала. Юк, күрәзәче түгел Рафаэль Заһидуллин, бөтен тормышын минутлап язып барган бик хөрмәтле кеше. Сүз Ләйсәнә Садретдиновага. Гади бер көнне, гади бер районда мин күптәнге хыялымны тормышка ашырга булдым. Ул шахматта уйнарга өйрәнү. Менә минем алдымда инде шахмат буенча 72 ел стажы булган Рафаэль абый Заһидуллин. Рафаэль абый, менә шахматта уйнарга теләгән кеше иң беренче нәрсәдән башларга тиеш? Менә өйрәтегез әле мине шахматта уйнарга. Иң беренче монда фигураларның исемнәрен белергә кирәк. Әйе, һәр нәрсәнең үз җае бар шул. Сыннарның исемнәрен өйрәнү, аннан ничек йөрергә, нәкъ менә тормышта кебек. Әкрен генә тормыш көтәргә өйрәнәсең, ялгышасың, җиңеләсең, кире басасың да дәвам итәсең. Тормышында ялгышлар булмасын өченме, әллә эш тәртибен белү өчен Рафаэль Кашаф улы гомере буе тормыш көндәлеген алып барган. Яздым, хәтеремдә калганнар дип. Менә монда 400-гә бит якын язган минем көндәлек тормышым монда. Бөтен тормышым шушында язылган. Армиядә язып барган көндәлек, менә үзе бер тарих. Менә Битләренә хәтта язылган сәгатьләре, минутлары, көннәре. Рафаэль абый, менә бу китап каян килеп чыкты? бу китапны күптән уйлап йөрдем. Авыллар юкка чыгалар. Менә шуның өчен мин истәлек булсын дип яздым. Авылның тарихын балалар, кешеләр, бинасы булган кешеләр, балалар, внуклар белергә тиеш авыл тарихын. Ул 1931 елның 13 июлендә Биектауның Суык су авылында туа. 7 сыйныфтан соң колхозда эшли, аннан клубта җитәкче һәм хәрби хезмәт. Башта Саратов, аннан Алман илендә 3 ел хезмәт итә ул. Районына кайтуга партия райкомына инструктор итеп эшкә алына. Аннан Свердлауда югары партия мәктәбе, университет тәмамлап, 5 районга партия инспекторы булып урнаша. Кайчан очраттыгыз үзегезнең мәхәббәтегезне һәм ничек гомер иттегез? Замира Ильясовна, минем иптәшем. Соқсуда эшли иде баш агроном булып. Между прочим, ул Татарстанның атказанган агрономы иде, иптәшем минем. Мин райкомда эшли идем. Без шулай сорашкалы идек. 55 елны без аның белән тормыш итә башладык. Үзе туган колхозга рәис булып кайта. 8 елдан соң район җитәкчесе урынбасары булып эшли. 11 ел авыл хуҗалыгы хезмәткәрләренең профсоюз рәисе, аннан райпо, кыскасы озын хезмәт юлы уза ул. Булар барысы да теркәлгән. Мин ул район тарихны беләм. Кемнәр эшләгән, кем белән эшләгән, нинди начальниклар эшләгән, алар барысын да мин беләм. Аны күп кеше белмәй. Тагын язып куясыгыз килмәйме соң берәр китап? Юк, бу шунда җитәр инде. Әйе, язу эше аның тормыш вакытының бер өлеше генә. Әле ул үзлегеннән гармон уйнарга да өйрәнгән. Сәнгать яратам мин. Гиппократның әйткән сүзе бар. Жизнь коротка, искусство вечно. Сәнгатькә килгәндә ул рәссам булырга хыялланган. Соғыш беткәч мин бармакчы булдым Казанга. Художество мәктәбенә. 5 ел укырга кирәк, стипендия юк, торырга урын юк, ашарга шәгә юк. Мин шуннан кире кайтып эшли башладым колхозда шуннан. Теләгән барай художник булырга. Пенсияга чыкканнан соң бер йөзләп картина язып, йөзләп картина миндә исемлеге бар. Күп кешеләргә бүләк иттем. Акча бирсәм бит, акча бүген бар, иртә юк. Картина ул кешегә истәлек булып кала.
Миңа да бүләк итте картинасын Рафаэль ага. Рафаэль абый, бу бик матур истәлек. Аның өенә килеп керүгә китап киштәләре күзгә ташлана. Мин гомер буе китап яраттым. Менә минем артта китаплар, меңләп китап бар, шуның бер 70% укып чыктым мин. Һәр елны 8, 9, 10 китап укыйм. Классикларын укыйм основном. Классика, менә Гоголның бөтен китапларын укып чыктым мин. Гоголның. Татар классикларына кемнәр Татар классикларын менә Габдулла Тукайны яратам. Габдулла Тукайны онлап шигырен яттан беләм. Нәкъ Казан артында бардыр бер авыл кырлай диләр. Рафаэль аганың камил акылына, көчле рухлы булуына сокланып утырдык. Ул исә ипләп кенә йорты янындагы урманга атлады. Әти безнең бик тырыш, бик намуслы, таләпчән. Алар әни белән 58 ел бергә яшәделәр. Икесе дә безгә үрнәк булдылар. Ул һаман нәрсәдер яңалыкка омтыла. Иртәдән әтинең планы бүгенгә куелган. Иртәгә куелган. Шул планны үтәмичә ул йокламый. Мин һәр көнне 40-50 минут урман эчендә йөрим. Сапхая, һәр көнне. Аның белән без үзебезне әле балай дип хис итәбез. Аңа мең рәхмәт. Аңа да әнием Замирәгә. 90 яшын тутырырга җыенган Рафаэль ага һаман да 3 баласы, 6 оныгы, 5 оныкчыгына үрнәк булып яши. Иң беренче әти-әнине хөрмәтләргә кирәк. Иң беренче. Икенче балаларны хөрмәтләргә кирәк. Ләйсән Садретдинова, Татарлар, Биектау районы. Тапшыруыбызны вакыйгалар бизи. Яңа чорның яңа җырлары. Калип яңа буын җыйыны кысаларында барган безнең җыр иҗат лабораториясына тиздән нәтиҗә ясалачак. Аның барышында 18 шагыйрь, 18 композитор аерылып алына, 32 яңа җыр языла. Алар башкаручылар өчен махсус иҗат ителгән һәм хөрмәтле жюри тарафыннан сайлап алынган. Бу көннәрдә гала-концертка әзерлек бара. Нинди ул безнең җыр? Тулырак киләсе сюжетта. Тинчурин театрында оркестр белән репетиция бара. Яшь җырчы Илгиз Мөхәддинов әле бу ел гына консерватория һәм училище тәмамлаган. Төрле лабораторияләрдә катнашырга тырыша, яңалык эзлим ди. Монда килгәндә башта бөтен нәрсәне аңлап та бетермәгән идем әле иң башыннан. Аннары аңладым, бу төп ниндидер фикере минемчә бөтенебезне берләштерү. Композиторлар, җырчылар, шагыйрьләр, чөнки менә җырчыларны без барыбер үзара ничектер аралашабыз бит инде. Менә шагыйрьләр белән менә мин үземә карата күрешкән юк, белмимдер, беләдер, менә каләп бар икәнен, анда яшь шагыйрьләр. Шунда алар белән күрешү. Менә бөтенебезне белү, композиторларда, чөнки һәр елны консерваториядан да яки нинди төбәкләрдән композиторлар чыга бит инде. Без алар турында белмибез. Лабораторияның максаты уртак иҗади мөхит тудыру, яңа әсәрләр иҗат итү һәм милли җыр фондын тулыландыру. Шагыйрь, композитор һәм җырчыны берләштерү идеясе 7 ел элек Калип яңа буын җыены башланганда туа. Ул вакытта да аерым кичәләр уздыралар. Мондый масштаблы рәвештә бу беренче тапкыр үткәрелә. Безнең җыр лабораториясе шартлары буенча профессиональ эшлек ярты ел дәвамында яңа җырлар иҗат итәргә тиеш. Мин әле хәтердәм 70-нче, 80-нче елларда без Идел лагерында яшь җырчылар, яшь композиторлар, яшь шагыйрьләр җыелышып, аралашып, шул кадәр матур әсәрләр иҗат иткән идек. Ул вакытта безнең Луиза Хәйретдинова кебек композиторларыбыз барлыкка килде. Батыр Болгар, Резида Ахиярова, Рәшит Абдуллин һәм алар белән бергә без шагыйрьләр ярыша шигырьләр яздык һәм әйткәнемчә ул елларда бик матур җырлар барлыкка килде. Мин инде соңгы елларда бик тә борчылай идем. Нишләп яшьләр бер-берсе белән аралашмый, бер-берсенә шигырьләр язып, музыка язып, яңа җырлар дөньяга китерми дип бик борчыла башлаган идем. Менә Кариев театры бу мәсьәләне күтәреп чыкты һәм бу бик тә игелекле гамәл булды. Беренче этапта бер композитор шагыйрьләрне шыбага буенча
очраштырсак, икенче этапта без инде үзебез сайладык. Махсус моңа кадәр калиптә инде оешкан тандемнарны без тараттык. Ягъни инде бер-берсен белгән кешеләрне ни өчен без әлбәттә алай нәтиҗә безне матуррак булыр иде. Чөнки бер кеше берсен тапкан, икенчесен инде алар уртак тел, ул тизрәк тә булыр иде. Ләкин без җиңел юл эзләмибез. Беренчедән, икенчедән инде менә киләчәктә яңа тандемнар тусын, кешеләр бер-берсен күбрәк белсен. Композитор Гөлнара Тимербулатова белән җырчы Илүсә Хуҗина проекттан тышта күп кенә җырлар иҗат иткән. Гала концертта аларның һәм шагыйрь Миләүшә Гафурованың уртак җимеше Дөнья сере дигән җыр яңгыраячак. Бу махсус безнең өчен язылган әсәрләр. Без күрешеп аралашканда, без үзебезнең теләкләребезне, хисләребезне, уй кичерешләребезне авторларга җиткергәч, алар безне ишетеп, шундый матур әсәрләр иҗат иттеләр. Бу инде безнең өчен иң зур бүләк дип әйтер идем. Нәрсә кызык булган иде бу проектта? Жеребьевка. Вот без килдек, беркем дә әйтмәде, мин вот Илмир Низамов белән эшләргә телим, или Гөлнара Тимербулатова белән эшләргә телим. Анда жеребьевка булган иде. Именно жеребьевка белән без таптык үзеңә вот шушы команданы кем белән аннарысын эшләдек. Вот тандемда. Вот миңа вот электр шушы кешеләр кемне мин вообще белмәдем до проекта. Икесе дә бик җайлы алар. Илүсә дә, Илгиз дә открытый кешеләр шулар. Ну, яшь инде кешеләр. Вот алардан мин энергия күрдем, җиңеллек. Безнең җырлар бик җиңел барды бу проектта. Лаборатория 4 этапта узган. Башта журналистлар, мәдәният өлкәсе белгечләре һәм җәмәгатьчелек катнашында бүгенге эстрадага багышланган түгәрәк өстәл үтә. Эш юнәлеше ачыклана. Аннан катнашучылар өлкән буын композиторлар һәм шагыйрьләр белән аралаша, остаханәләр уза. Соңгы вакытларда безнең җыр сәнгатендәге ике бик зур кимчелегебез бар. Ул да булса әлегә дә баягы сүзләрнең бик очсызлы булуы. Аларны һич кенә дә шигырь дип атап булмый күбесен. 90-95% җырларның сүзләрен мин бүген көндә бөтенләй игътибарга алмас идем, алардан җыр ясарга тырышмас идем. Икенчесе, соңгы елларда безнең музыкабызда, татар җырында, татар вокал сәнгатендә миллилек кимеде генә түгел, хәтта соңгы чиккә җитте дип әйтергә була. Менә без бәя биргән вакытта экспертлар шуңа игътибарны юнәлтергә тырышты. Лаборатория барышында 32 яңа җыр иҗат ителә. Соңгы финал этабында шуларның 20-се сайлап алынган. Иҗатчылар өчен дә бу зур тәҗрибә. Оркестровка дигән нәрсә бар. Без бу өлкәдә бик зур эш алып бардык. Композиторлар белән бергәләшеп, консультациялар үткәреп, бергә тудырылсак та була инде. Кемдер инде бик зур тәҗрибәсе бар. Оркестр өчен язу кемдер әзрәк. Менә безнең максат иде барысында бер тигез югары дәрәҗәгә күтәрергә, эшкәртергә, оркестр өчен һәм инде башкарып чыгарга. Безнең җыр иҗат лабораториясының 1 еллык эш нәтиҗәсен 1 октябрьдә күрергә мөмкин булачак. Гала концерт нәкъ менә шул көнгә билгеләнгән. Әлеге масштаблы чара Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясендә узачак. Бу көнне үзләре өчен махсус язылган җырларны Филүс Кахиров, Илмира Кәлимуллина, Айгөл Хәйри, Зәринә Вилданова кебек җырчылар башкарачак. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Гомер буе халкыбызга хезмәт иткән затлы, уңган булган милләттәшләребез белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Чираттагы сәяхәтебез Лениногорск районы Яңа Шыгыр авылына китерде. Биредә күренекле рәссам Мансур ага Закиров яшәп иҗат итә. Гомеренең күп өлешен ул ерак көнчыгышта, Чукоткада уздыра. Хезмәте геология белән бәйле була. Шул ук вакытта кулыннан пумала төшми. Йөзләгән картина авторы ул, илебез киңлекләрен сурәтләүче, Россия табигатенә гашыйк иттерүче. Рәссамда кунакта хәбәрчебез Ләйсән Хаҗиева булып кайтты. Менә бу минем мастерской инде, шунда эшлим. Егетләр эше җитез, баһадир гәүдәле, шаян телле, табигатькә гашыйк. 9-нчы дистәсен ваклаучы Мансур әфәнде көннәр буе үзенең остаханәсендә. Таулар, диңгез, урманнар, рәсемдә аның иң яраткан темасы – пейзаж. Тауларга гашык инде мин офицерлар йортында
альпинистлар группасы бар еді. Шунда барып, жазылып, шул офицерлар белән бергә неге тауга альпинистлар белән тауга менә егенде. Мансур Закиров 1937 елның 25 ноябрендә туган. Гаиләдә икенче бала булып, авыр сугыш елларын ул бүгенгедәй хәтерли. Ачлык инде, ачлык авылда яз көннәрендә кычкан тау булмыйдыр ие. Чыккан берсен йолкып ашап бетереп баралар ие. Шунда үстек инде без. Оны бетерү белән армиягә киттек, армиягә алдылар. Армиягә инде эләккәч, мин үземне иң бәхетле кеше дип санадым. Нигә дигәндә, чөнки эшмәртәбә ашаталар ие, эшкә киендерәләр ие, атна саен мунча. 1963 елда Лениногорский сәнгать училищесын тәмамлый. Хезмәт юлын мәктәптә укытучы буларак башлап җибәрә. Сәнгатькә, рәсем ясауга мәхәббәт абыйсыннан күчкән. Абый әнинең энесе ләрендә талант бар ие, булган инде бик. Алар ясыйлар ие, аларга карап мин инде берсе фронтта үлде, берсе шул нидән кайтып монда краслар Мәскәүдә хезмәт ул Мәскәүдән инде кайтып краслар холсарып кайтып картиналарны итә. Менә Шишкинның теге аюларны, саат уйларын инде копировать итеп ясап сатая. Ан сагында мин инде карап йөрим. Миндә бу исе килә. Язмыш җилләре аны ерак көнчыгышка алып китә. Анда Березский атомный станция төзиләр. Шунда дип киттек без. Доертный проблем. Утырып киттек поездга Хабаровскига, Хабаровскидан Магаданга. Мин инде армейский специалист радист булып киттем. Энем электрикә яхшы. Бу вакытта инде тундырга чыгып китәм, итне насып. 2 көн суббота воскресенье була, 2 көн йөреп кайтайым күнеп. Качакта бер-ике тап кайтайым, качанда бер титтә кайтайым шулай итеп. Тауларны сагынасызмы? Сагындырам, кайча искә төшә барасы килә хәзер, тауларда мин күп йөрдем. Хатыны Роза белән бер ул, бер кыз үстерәләр, булганна шөкер итеп яшәүче әтиләре Мансур ага үрнәк аларга. Гомер буена мин бер качанда менә скучно диләр, нәрсәләргә, мин бер качан үземне алай сизмәдем. Потому что һәр вакыт занятыйм. Мин аны Чукоткада кылыклар эшләдерим. Кылыктан алкалларны йөзекләр ясап, аннары фигурлар нитәем, кисәем. Мансур абый, аннан соң сез еш кына көзне сурәтлисезме картиналарыгызда? Яраткан ел фасылыгыз көз ахырсы. Көзне яратам, таулар яратам, көзне яратам. Яз җәй әллә миңа не волнует. Көз инде. Көзнең бит краскалары, төрле краскалар инде. Менә Чукоткада яз әллә серый шундый не карлар була инде. Җәкне яшел була. Сентябрь, август тудымы тундра инде менә ничек шундый живописный коверга яна. Нинди артистлар анда юк анда язмыша булдырып булмый. Улы белмәгән эш юктыр мөгаен. Ярак көнчыгышта да берничә төрле хезмәт башкарган. Бүген дә гел хәрәкәттә, бакча карый, умарта тота. Мансур Закиров Лениногорский районында иң өлкән татар рәссамы. Татарлар тапшыруын яратып караучы милләт җанлы рәссам. Татарларга минем хөрмәтем бик зур, конечно. Чит илдә яшәүчеләргә бигрәк тә үзләрен югалып калмыйлар. Һәр вакыт нидә ничек дип әйтим, менә почетталар. Үзләрен начар тотмыйлар, яхшы тоталар. Bizga rəssamlar üçün ул əti kebek mənə. Çünki ondan mənə ətilərdən alatırğan kengəşlərini alıb bula, tırmış turunda kengəşlər ondan sırab alıb bula. Sibir yoxlarında 20 yıl özünün icatında, işində şunda başqarıb, tuğan yağına ılığayğa qaytıp, keyin qona jəyildirib yatıp gitti. Ümumən Mansur abi şəxsən mənə əli ol bir gərəkdə qaylə canlı şunday.
әти кеше буларак, шын ир кеше буларак та үрнәк булып тора. Менә без бүген инде шуннан да куанып килдек. Аның йортына, аның йорты бу инде музей усадьба кебек дип әйтгәндә, музей йорты. Алтын көз. Мансур аганың яраткан ел фасылы җитте. Аның өчен көн өтене иҗат итү мәле. Рәсми ясау мине ничектер күңгә шунда кергән инде. Я нитмәсә торсам, менә җәйкене мин ясамыйм инде. Уже көзгә мин ярсып керәм. Әйе, тагын әле күп еллар шулай илһамланып эшләргә һәм яшәргә язсын. Ләйсән Хаҗиева, татарлар, Яңа Шыгыр авылы, Лениногорск районы. Дәвам итәбез. Татарстан Республикасының баш каласы Казанда, Удмуртияның Глазов шәһәрендә һәм Кистем авылында бер туган Касыймовлар исемен йөртүче урамнар бар. Ике ир туган Галиулла һәм Сәмигулла Касыймовлар ТССР тарихында тирән эз калдырган шәхесләр. Инкыйлаб, гражданнар сугышы, республика төзелеше, репрессия афәте барысында үз башларыннан кичерәләр. Касыймовлар Удмуртияның иң зур татар авылы Кистемдә туып үсә. Шунда тәүге белем алалар. Укуларын дәвам итәр өчен Казанга юл тоталар. Тик аларны инкыйлаб давылы бөтереп ала. Авылда бер туганнарның истәлеген саклыйлар. Бу хакта киләсе сюжетта. Галиулла һәм Сәмигулла Касимовлар шушы урамда унап үсәләр. Революция атамасы олар истәлегенә бирелә дә. Чыгышлары белән хәлле нәселдән булалар. Әтиләренең бабасы Әхмәр су тегермәннәре тота. 2 катлы йорты була. Әтиләре Сыңгатулла Япон сугышыннан кайтып озак яшәми 1906 елда вафат була. 5 бала ятим, гаилә җирсез кала. Шулай да әниләре Биби Камал балаларын белемле итәргә тырыша. Кистем музейында аларга кагылган мәгълүматлар халык хәтерендә истәлекләр саклана. Алар икесе дә Кистемдә мәдрәсә бетергән кешеләр, хәтта менә Галиулланы авыл имамы Шайх Әхмәт хәзрәт үзе урынына имамлыкка да әзерләгән дип сүзләр бар. Хәтта риваять та бар Кистемдә мәдрәсәгә укырга китәләр Казанга дип инде. Һәм юлда революционерлар белән очрашып, революция идеяларына бирелеп, мәдрәсәгә барып җитмиләр дип. Бу факт инде әлбәттә чыганаклар белән беркетелмәгән, чөнки совет заманында биографияларында мондый әйберләр әлбәттә язылмаган инде. Әмма ничек кенә булса, булар беренче Бөтен дөнья сугышында катнашып инде. Аннары 1917 елдагы Екатеринбургтагы мусульман хәрбиләр съездында катнашып, шунда партияга кереп, шулай революция идеяга биреләләр һәм иң кызыклысы менә шул 1917 елда инде Сахиб Гәрәй Саид Галиев белән танышалар һәм Галиулла хәтта аның әле ярдәмчесе дә була. Аңа ярдәм итә мусульман хәрбиләре арасында революция идеяларын таратырга. Галиулла Касимов шулай Казанда узган 2нче съездда катнаша. Эшчеләр отрядын җитәкләп, Казан үзәген акчыклардан саклый. Галиулла һәм Сәмигулла Касимовлар үзләрен революция эшенә, халыкка багышлыйлар. Съездларда Галиулла ялкынлы чыгышлар ясый. Татарларның үзләренең милли дәүләтләре дип әйтгән республикасы булырга тиеш Рәсәй дәүләтендә инде. Һәм инде үзләренең хакимиятләре, үзләренең эш органнары булырга тиеш дип үзләренең чыгышларында шул фикерне алга этәләр. Тарих шаһид Татарстан 100 ел буе инде шулай яшәде, Аллага шөкер. Һәм инде бөтен Россия татарларны берләштереп яши. Димәк, аларның эшчәнлекләре дә явыш булмаган, дәрс булган дип уйларга кирәк фикерләре. Ике бер туганда тәэсирне төзүдә үзләреннән өлеш кертеп, җаваплы вазифаларда хезмәт куялар. 1920 елда узган съездда Сахиб Гәрәй Саид Галиевны җитәкче итеп Татарстанга куялар инде. Һәм ул үзенең дусты Галиулланы хәтта Мәскәүдән чакыртып алып китәр. Мәскәүдә инде ул вакытта Галиулла бик яхшы җирләрдә эшләп була, шулай ук дәүләт органнарында эшләүче була. Һәм үзенә ярдәмче итеп бала, урын басар итеп инде алашка. Һәм аны Галиулланы сайлап куялар әле эшчеләр инспекциясының комиссары итеп. Сәмигулла исә 30нчы елларда хәзергечә әйтсәк инде министр финансы була, финанслар министры була Татарстанда. Галиулла һәм Сәмигулла Касимовлар күп кенә танылган сәясәтчеләр кебек үк репрессия тырнагына эләгәләр. 1937 елда Сәмигулланы кулга алалар, шушы троцкизмда гаепләп 10 елга сөргенгә Колымга озаталар. Анда инде урманнан ниләр кисә, һәм кире әйләнеп кайткачтан моңа хәтта Казанда яшәргә рөхсәт булмый, Лениногорск шәһәрендә яши ул. Һәм икенче мәртәбә кулга алып, тагы 10 елга озаталар моны сөргенгә.
Һәм инде фақат Сталин үлгәннән соң гына 56 елда реабилитация үткәрәләр моңа һәм кире хокукларын кайтаралар. Инде Галиулланың кесе тормышы тагын да аянычрак була, бернинди судсыз, нисез 40 елда моны кулга алып китәләр һәм 42 елда Мәскәүдә Лубянкада аталар. Галиулла кулга алынасын сизә, туган авылы Кистемгә кайтып, туганнары белән күрешә. Сеңлесе Хәмидәнең оныгы, чүпче татарлары тарихын өйрәнгән Азат Галиев, ул вакытта кичкенә булса да, Галиулла Касимов әйткән сүзләрне хәтерендә саклый. Исемендә әйтергә куркалар ул чакта Сталинның. Озын борын бик күп хаталар эшли, беркем дә киңәшәшеп тормый. Булай булса, Германия белән сугышмыйча булмасты. Германия безгә сугыш белән киләчәк ди. Хәтта шунда алдан күзаллый инде менә, алдан күзаллый били тагын сәясәтче. Һәм бәлки шул тәнкыйтьләр өчен дә шул кулга алынган булгандыр инде. Бу вакытта ул Мәскәүдә эшли торган була. 20 ел сөргеннәр узган Сәмигулла Касимов гомеренең соңгы елларын Казанда уздыра, истәлекләрен дәүләт архивына тапшырып калдыра. Кистемдә бер туган Касимовларны онытмыйлар, яңа урамны алар исеме белән атыйлар. Мәктәптә аларны революция, гражданнар сугышы темалары белән бәйләп искалсалар, бу көздә 100 еллык уңайнан Татарстан тарихы һәм күренекле якташлары турында аерым дәрес уздырырга планлаштырып куйганнар. Удмуртияннан Фәнзилә Салихова, Татарлар. Бүгенгә менә шулар, татарлар тапшыруыннан аерылмагыз. Исән-имин булыгыз.